Şulay buldu mene? Buldu. Tınışlan, bırışılma. Dostlar, mene baka dostum kelgen. Mene bulsa kaygı iken. Mındı kaygılar konuga yazmasan indi. Keyfi жоқ. Үпкелеген. Mene kursu kuldagi bakalar baka tüyü yaşılar dey. Meni etiketning narsa ekan bilmeysin deb qonaqqa chaqirmadilar dey. Etiketning narsa ekan bilmeysin baka dostum. Etiket ol o'z-o'zingni motor, tertibli, itoatli etib tuta bilu qoidalari. Mene şol endi etiket deganlari imanda ekan shitlavuk. Şuna keyfi tushgan. Anlatırgam, hazır anlatam dostum. Mene videoda bütünüsü de tefsillep anlatılgan. Bartik qarargagına kirek. Dostum, sen qunaqqa yererge, təmli oşarga yaratasın, şulay bit? Әмне табын янында үзеңне дөрес итеп тута беләсеңме? Әйдә, этикет кагыйдәләрен искә төшерик. Ашар алдыннан кулларны яхшылап юарга кирәк. Ашаганда кошык, чәнечке һәм пычак куллан. Аш кашыгы белән аш, кечерәк десерт кашыгы белән бутка, пудинг, суфле, омлет аша. Ит һәм балык ризыкларын чәнечке һәм пычак ярдәмендә кисеп аша. Бу очракта пычакны уң, чәнечкене сол кулда тотарга кирәк. Әмма макарон яисә спагетти, котлетны чәнечке белән генә ашыйлар. Ипине кул белән тотып, аннан кичкенә кисәкне сындырып алалар һәм авызга кабалар. Ризыкны һәр вакыт табын янында утырып аша. Йөреп, аягүрә басып, яисә телевизор каршында утырып ашама. Бу очракта син ризыкның тәмен дә сизмәссең, күпме ашаганыңны да белмәссең. Ризыкны аз-азлап кап, яхшылап чәйнә, йот, авызыңны шапылдатмаска, тавыш чыгармыйча тыныч кына ашарга тырыш. Кулың яисә авызың буялса, аларны кагаз салфетка белән сак кына сөртеп ал. Тукмадан ясалган салфетканы алдыңга җәеп куй. Ул киемеңне буялудан саклар. Өстәл янында уйнап, тәртипсезләнеп утырма. Авызыңда ризык булган килеш сөйләшмә һәм көлмә. Урындыкта чайкалып утырма. Бу ямсыз гына түгел, бик куркынычта. Ризык тын юлыңа китсә, син тынчыгырга мөмкинсең. Табын янында шуны исеңдә тот. Бары тик үз тәлинкәңнән генә аша. Кастрюльдән, табактан, табын уртасындагы уртак савыттан ашау тәртипсезлек билгесе. Этикет буенча уртак савыттагы ризыкны үз тәлинкәңгә бүлеп ашарга кирәк. Ризык белән бер качанда уйнама. Терсәкләреңне селгә куеп утыру, өстәл өстенә башыңны куеп ятып тору, шулай ук матур гадәт түгел. Теш арасына ризык керсә, аны табын янында казып утырма. Аша бетергәч, тешләреңне чистартып алырсың. Хәзер иң мөһиме. Аша бетергәч, пешерүчегә рәхмәт әйтергә онытма. Ашларың тәмле булсын. Hey dostlar, bilesiniz kilse, tabın артында үзеңне менә тоту кагыйдәләре, ягъни этикет кагыйдәләре төрле илдә төрле икән. Шулай, шанмыйсыңмы? Менә аңлатып бирәм. Кара, менә безнегене алыйк. Без татарларда менә инде ашыңны аша бетер, бәхетең кала диләр. Шулай бит. Бездә ашны аша бетерү яхшы санала. Менә Кытайларда ничек дип уйлыйсыз? Аларда менә әз генә булса да калдырырга кирәк. Әгәр дә син калдырмыйсың икән, димәк, хуҗаны саранлыкта гаеплисең булып чыга. Шулай, үзем дә шаккатып утырам, саранлыкта аша бетерсәк хуҗаны, башка сыйбаслык әйбер бит бу. Бака достым, шуңа синнән түгел, миннән сиңа бер киңәш, син бит миңа килдең, киңәш сорабайм. Менә миннән сиңа бер киңәш. Син башта ул күрше күлдәге этикет кагыйдәләрен өйрән. Аннан соң инде бака туеннан бер дә кайтып кермәссең, достым. Бар, өйрән. Өйрәнгәч миңа да аңлатырсың, яме? Достлар, сез дә этикет кагыйдәләрен бозмыйча гына
яшәргә өйрәнегез. Киләсе очрашуларга кадәр. Чао!